Җәмәгать, менә мин теге якларда төшергән бер беренче бүлеменме, беренче бүлек СССР чорындагы Татарстанның авыллары хакында. Менә өченчесен төшерәсем килә. Өченчеме инде? Дүртенче булмаса, өченчедер бәлки, ярый, карармын. Нәрсә әйтәсем килә? Менә шушында менә сөт сатып тора. Егет ул. Аны кыскасын әйтсәм инде. Анасы Россельхозбанкмы чак аны банкрот итмәде. Әле мин аңа тыңладым да шул теге бер арбитражный бик яхшы юристны табып арбитраж судья булып йөрде ул. Шуны табып ярдәм итте ул анага. Мин аны шунасын теге гәзиттә дә язган идем. Элек сельхоз, сельская жизнь газетына килгән журналист ике тапкыр язган аны. Мин дә аны шулай язган идем эше турында. Шул коткарып калды инде бу юрист аны. Үзенең теге ниләре банкрот итәсе килгән үзләренең юристлары, үзенең юристы хатта. Әллә үче булганмы? Ә инде бу хәзер инде малае аларның малае, инде бу керәшеннең малае исәнләшеп сөйләшеп тора. Мин килдем дә. Вот, мин әйтәм, менә кызганычка каршы табигый сөтне халык нигәдер исе китми, ә кибеттән ала, алар күп сакланганны ярата. Шулай сөйләшеп китте. Әйе, ул анда химия бит, нәрсә дим. Мин әйе, мин әйтәм. Мин мәсәлән, мәсәлән, әйтәм, ишеттем безнең президентка мин Татарстаннан чыкканнар Мәскәүдән теге фирмалар сөт сатасы киләләр монда. Сөт ризыклар, сөт, ул әйткән, бездә дә ул залейся дигән. Тулып тора ул сөт ди. Аларны беләсезме, сөте ярты ел хатта саклана. Ә безнең кеше аңламый аны. Менә мин хатта Казахстанда туганнарда булганда кунакта алар миңа менә мактап шул теге ярты ел сакланган сөтне менә ул әчеми, әчеми, чәйгә саларга яхшы. Ә менә бу алабыз ди, икенче, өченче көнне әчеп кала ди. Мин инде әйтәм, әйтәм, бу бит дөрес түгел ул. Зак сакланганын шикләндерергә тиеш. Хатта мин алы бер вакытта шул теге кич белән китеп барганда поездга җәяү шунда шәһәрдә, бер шәһәрендә Казахстанның кибеткә кердем дә, миңа иң аз вакыт саклана торган сөт бирегез дидем. Ул миңа әллә бер ай, әллә өч айныкын бирде. Шунда эч үтте яман шул сөттән. Менә инде организм белеп тора. Без бала чакта гел сөт эчәдер идек. Аны менә сөйлим, ә башта инде теманы ачыкларга, ачык ачырга кирәк мин. Сөйләп киттем бит Татарстан авылларын. Мин аны сөйләдем аңа, мин әйтәм, искә төшер теге малай белән, сатучы белән сөйләшеп торганда, мин әйтәм, мин студент чагымда өченче курстан соң мин Уфага бардым. Җөмһүриятнең яшьләр газетына Ленинец дигән, башкортча Ленинцы тәрҗемә белән чыгадыр ул. Шунда ни авыл хуҗалыгы институтының тулай торагында тордым. Ул менә иртә белән анда ашарына буфет булмады. Чабып барадыр инде башта базарга, редакция алдына шуннан базарда шунда торып, анда авылдан килгән татар ханымнары, кызлары сөт саталар. Мин бер литр алып, шунда китмичә шул урча әйтмешли, не отходя от прилавка, шул сөтне эчеп куядыр идем, шуннан соң редакция эшкә китәдер идем. Ә менә шуннан соң ничә елдан соң килдем мин Татарстанга, эшкә кердем редакциягә, барадыр идем базарга, сөт булмыйдыр, сөт булмыйдыр. Хатта мин менә карыйдыр идем тәрәзәдән, анда безгә беренче майга мәсәлән биргәннәр куерткан сөт шул сгущенка, тагы нәрсәләр, төрле тәмле ризыклар, ә мин шул теге сгущенкага исем дә китмидер, я тәрәзәдән карыйм, сыерлар йөри пединститутның теге тулай торагында торып, тәрәзәдән күрдем дә, шуңа инде барып, әйтәм, хуҗасы бардыр дип, барып утсам, берсе урыс, урыс и, тора икән анда, атны юып, анасы белән аерыш, нитеп, кырылышып, өйне бүлеп, шулай бер-берсен күрәсе килмиләр алар. Бу инде, мин әйтәм, сөт турыннан сораган идем. Ул әйтә, юк, менә бүтән кешеләргә җибәрде татарларга. Мин әйтәм, бигрәк яхшы, бу инде, мин әйтәм, чучкачы да бар, кирәкми ул, мин әйтәм, кулын юмыйчы шул сөт савадыр. Дидем дә инде, шуннан теге татарларга бардым, шунда йөри башладым. Алар хатта миңа, миңа ияләштеләр дә инде. Апа мәрхүм рөхсәт булсын, ул теге әйтәдер, ә, көләләр, синең әллә икенче балаң бармы? Әйе, әйе, ди, икенче балам бар, ди. Шул теге, ул мине мунчага чакырталар, хатта шул гел сөт аладыр мине, шулай нитәдер мин аларда. Хатта бер вакытта ул миннән сорый, менә без ди капитальный йортка күчәбез, безгә йөрерсеңме, ди. Мин турыдан-туры әйтәм инде. Юк, мин әйтәм, апа, монда сездә мунча бар, сыер сөте бар, анда капитальныйда ник мин сезгә йөрим, мин әйтәм, анда бит бер нәрсә юк, дип шулай дип. Шуны әйтәсе килә инде. Татарстанда булмады. Соңыдан тик бераз күренә башлады. Күрдегезме? Башкортстанда, Уфада сөт булды, ә монда менә булмады. Булмады. Сыер тотырга бер сыер алар җитми бит. Менә сөйләгән минем абыем әле Одессада исән-сау, Аллага шөкер, ни полковник милиции в отставке. Ул теге минем шул бүтән бер абыем тагы бер күрше авылда урта белем алырга дип мәктәптә имеш торганнар анда шул бер казак әбиендә. Анарга казаклар, татарлар кебек сөтсез чәй эчәлмиләр. Шуңа сыер тоткан инде шуның өчен. Анда имеш, ә шунда карамастан теге май, май белән салым биргәннәр, түләргә кирәк. Алар теге ач күзләр белән карагач, малайлар шуңа күрә теге әби май ясагач, кулын ялаттырган. Анда шул теге хатта булган теге агач, грушамы нәрсә шул, эй, алмагач, шуларга һәммәсенә үстертсә кеше, салым салганнар. Шуңа күрә кайсылар ачу килеп, кисеп ташлаган аларын агачларны, салым түләмәскә дип. Шундый авырлы, авырлы вакыт булган инде. Вот шуны әйтәсе килә, ул сөт, мәсәлән, Татарстанда бер сыер тотып, өч, өч сарык, бер сыер рөхсәт. Э, каян булырга тиеш ул сөт, мәсәлән, алар? Булмады. Ә соңында менә теге 90-нчы елларның уртасында, даже икенче, урысча әйтмешли, вторая половина 90-х. Чөнки беренче мин алар бардым базарда, элек йөридер мин базарны язып. Булмыйдыр анда сөт, каймак күрмидер мин аларны. Ә соңдан тик күренә башлады, бераз, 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 әкрен, әкрен, әкрен. Э, ирек биргәннәр дә бәлки. Булмаган, ул минемчә, э, Советлар Союзы таркалгач, инде теге э, яшерен сер, ни, карар, канунмы, карармы, хөкүмәттән Татарстанда, авылларда бер сыердан күп тотырга ярамый дигән, бәлки шул карарны бетергәннәрдер, яңа Хөкүмәт килгәч инде, бигрәк тә Татарстан теге суверенитет дип ниткән, шуңа күрә бәлки шулай булгандыр ул, минемчә. Вот. Сөт файдалык турыннан сөйлим дә, менә бик әни мәрхүм әйтә ди, сөт эчегез, сөт эчегез, бик файдалы, бик файдалы. Ну, бер генә кызганычка каршы тоже абайлап карарга кирәк. Менә мәсәлән, ул теге э, кәҗә бруцеллез белән чирләми ди, аннары сөт э, сыер ди, тикшермәсә чирли ди. Шуңа күрә э, карап аны карарга, документларны карап эчәргә кирәк. Менә и И түгел, ә И, Савина икенче, ә бу Савинова, Савина дигән теге приходите завтра, я э, женить Бальзаминова Матрёнаны уйнаган ул кыз, мәсәлән, ул теге вакытында сөт эчеп базардан шул парнойны чирләп киткән, шулай дөньяны калдырган. Шул куркыныч ул, сөттән карарга кирәк. Чөнки менә мин әйтәсем килә, балачакта мин без кинога барсак, аннан кайтсак, әни мәрхүм шул куядыр безгә сыер савып, шул сөтне эчәдер. Бер вакытта кайта мин парнойны эчтем дә, соңыдан инде эчемне бора башлады. Ник дисәм, ул ни үтеп барганда сарайга кереп мин теге яшел алманы ашаган идем. Ал теге урысча әйтәләр бит, несовместимость продуктов дип. Шул килеп чыкты инде менә. Ә инде без йортта балачакта уйнап йөридерик. Уйнап Үзбекстаннан, кишлактан килеп безнең минем троюродный инде бер энем, бераз әз генә яшьрәк миннән, ике апам, хәтта теге үзбәк кызы да килеп Шул теге шуннан шул авылдашын алар кишлактан алып килгән и шул уйнап йөридерик. Ә мин әни мәрхүм сыер саугач эчеп куйган идем 800 граммлы шул нине сөтне парнойны. Э, элек мондый сөт эчсәң авыр түгел, ә бу күңелне уйнатып бик яман булды. Шуны әйтәсе килә, ул парной да э, кайсы вакытта файдалы, кайсы вакытта менә беләсезме төрле хәл була. Абыйларга кирәк. Ну, безнең төп тема инде сөт, сөт турында сөйләшеп киттек инде менә шул. Әйтәсе килә, шул менә күрдегезме, Башкортстанда, мәсәлән, авылларда андый э, бәлки булмагандыр шул э, карар э, бер сыер тотырга рөхсәт биргәннәр. Ә Татарстанда ат та тотырга ярамый, сыерны тик берәү генә. Күрдегезме? Ничек хөкүмәт безнең Татарстандагы авылдагы кешеләрне менә изгәләгән. Шуңа күрә Үзбекстан, Таҗикстан мин бардым, мәсәлән, командировка ике атнага 8 елны. Татарлар күп, алар әле туганнар белән элемтә, элемтәләре өзелмәгән, кайсылары борылып кайттылар. Шул, э, минемчә, шул теге авыр катлаулы шартлар булгач, алар күбесе Үзбекстанга киткәннәр инде менә мәҗбүри алар. Безнең авылга да Оренбург өлкәсенең көньяк районнарына килеп чыктылар, Целинага дип алар, татарлар Татарстан авылларыннан. Җәмәгать сезне шушы видео кызыксындырса, бәлки Алла бирсә, тагы дәвам итербез дә, тагы кызык-кызык нәрсәләрне табырбыз. Игътибарыгыз өчен рәхәт. Сезне менә теге карау, шул теге язылу, сезнең э, лайклар, комментарийлар файдалы була. Э, карагыз үзегез ошаса, лайклар куегыз, язылыгыз, комментарий куегыз.